8 сентябрь бердәм тавыш бирү көнендә районда Башкортстан Республикасы башлыгын һәм авыл биләмәләре советларына депутатлар сайлаулар халыкның зур активлыгы белән оешкан тыныч шартларда үтте. Югары Яркәйдәге Тәлгать Рахманов исемендә мәктәп бинасында урнашкан 2114 санлы сайлау участогында 8 сентябрь иртәсенә барысы да әзерлек хәленә җиткерелгән иде. Комиссия әгъзаларының һәркайсы үз урынында. Нәкъ 7 сәгатьтә участок сайлау комиссиясе рәисе Вазих Янгиров сайлауларның башлануы турында игълан иткәч, һәр елдагыча быел да бар гомерен яшь буынны тәрбияләүгә багышлаган 18 ел рәттән беренче сайлаучы исеменә лаек булган Сәкинә Хөснетдинова гражданлык бурычын үтәде. 18 мәртәбә инде беренче булып сайлаймын. 5 киләм һәр вакытта. Мен лаеклы кандидатка сайлармын дип уйлыйм. Югары Яркәйдәге беренче балалар яшь үсмерләр спорт мәктәбе учреждениесендә урнашкан 2113 санлы үзәк сайлау участогында да сайлаулар билгеләнгән вакытта башланды. Сайлау комиссиясе составына тәҗрибәле кешеләр кергән. Аларның һәрберсе сайлаучыларны тиз арада хезмәтләндерделәр, тоткарлыкларга юл куймадылар. Биредәге участок исемлегендә булган халык та иртәнге сәгатьләрдә активлык күрсәтә башлады. Сайлаучылар парлашып, гаиләләре, балалары белән мөһим кампанияда катнашты. Бирегә килгән сайлаучыларны Загатпищепром җәмгыяте тәм-томнар белән каршы алды. Иң беренче үзенең гражданлык бурычын район үзәк дәваханәсенең баш табибы Разида Гатаулина, Ярки авыл советы авыл биләмәсендә эшләүче Илмира Хаматова үтәде. 13 яшь сайлаучы шулар исемлегендә булган Башкорт дәүләт педагогия университетының 3нче курс талибы Таңсылу Мөхәммәтҗанова беренче тапкыр үзенең конституцион хукугыннан файдаланды. Беренче тапкыр сайлаучыларга комиссия рәисе Ершат Фасхиев Башкортстан Республикасы үзәк сайлау комиссиясенең котлау сүзләре язылган открытка һәм истәлекле бүләген тапшырды. Сайлауга килгән һәр кешенең теләге бер: илләребез тыныч булсын, сайлаган кандидатларыбыз үз вазифаларын намус белән башкарсын. Күпне күргән, күпне кичергән 95 яшьлек бөек ватан сугышы ветераны Тимирзада Мөсәлимовның да теләкләре изге иде. Имейм булсын, патшалар исән шасыннар. Бу бендә кайгы фәлән күрмәсеннәр, донларга тынычлык, уйламый тазалар тынычлык. 95 яшькә кенә. Шуңа таки укылмады. Киндерштаки укыма, киндерштаки оксамосан, коларга оксамосан фатки биргәнчәкләр булды. 7 ел сугышта Аллага шөкер, Аллага ризыклар килен. Зонжалар имей булса патшалар исән эшләсен. Үзмәктә яшәйм хәзер. Балаларым бар, Аллага шөкер. Ая басаң, паралар алып кайталар. Магазинга кирсәң, нәмә кирәк шул бар бит. Сайлау участогы алдындагы үзәк мәйданда муниципаль район хакимиятенең физик культура, спорт һәм туризм буенча комитеты беренче балалар, яшь үсмерләр спорт мәктәбе коллективлары оештыруында без сәламәт тормыш яклы девизы астында волонтерлар белән флешмоб үтте.
Ары таба йолдызлар белән зарядка башланды. Анда спорт ветераннары арасында җиңел атлетика буенча дөнья чемпионы Илюса Хөснетдинова, Павлова исемендәге чоңгы ярышы призеры Люция Хөснерова, беренче балалар яшь үсмерләр спорт мәктәбенең тренеры-преподавательләре, чоңгы ярышлары призеры Илмира Хафизова, гимнастика буенча ярышлар призеры Илсира Хадулина дәртле музыка астында күнекмәләр ясатты. Чараны район мәдәният сарайы хезмәткәрләре әзерләгән көзге моңнарга үрелеп дип исемләнгән концерт программасы дәвам итте. Район үзешчәннәренең моңлы, дәртле җырлары һәркем күңеленә хуш килде. Kişisinden merhametli bu yüreğim dik tutlama yaradım dibim dursun halkıma bulgan hislerini şırlap anlatıp dursun. Шулай биредә һәр теләгән кеше югары яркәйдәге беренче балалар яшь үсмерләр спорт мәктәбенең тренерлары, район үзәк балалар китапханасы хезмәткәрләре оештырган төрле уеннарда катнашып күңел ачты. Кичке сәгатьләрдә дә район халкы үз тавышын бирергә ашыкты. Тәлгать Рахманов исемендәге мәктәп бинасында урнашкан 2114 сайлау участогы рәисе Озик Янгиров сайлауның тыныч шартларда үтүен билгеләде. Безнең 2114 номерлы сайлау участогында бөтен список
участокка 1406 кеше кірген болып шықты. Сойлау бітіп бағытына соның 859 келіп дауыс берді. 2 кіші спец заявление біләні келіп, 2 кіші 45+3 несі бойынша заявлениесі бойынша келіп, олары ауыл советлары бойынша тауыш 3 кіші болдалары, ауыл советларына тауыш бере алмадылар, ауыл советларына бүтінісі 350 кіші тауыш берді. Участокның нешік ялбы тәртібі не ел? Участокның ялбы тәртібі бек ғадейін ол, как сағат 9 толды ешкілеріне алып қоябыз да, бірінші қолданылмаған бюллетеньлерді алып шықпайбыз. Ondan sonra onların pişmoklarını kesip çıktıktan sonra ondan sonra terminasyon yaşıklarını açarız. Ondan sonra stasyon yaşıklarını paralelini var yani ne bileyim spisklarla yaşık spisklar bir çeşit var. Şimdi bir kimse para gerek. Zirek olsun hocam. Hem de sizin tübel neticemle neçe saattan hazır bulayım bilgili var. Tabii 3-4 saattan sonra hazır bulayım. Сәгать 9-га районның бар сайлау участокларда ябылып, бюллетеннәр сынала башлады. Шулай итеп, халык үз фикерен белдерде. Бердәм көч булып тупланып, республиканың киләчәген, барасы юлын республика башлыгын, авыл советы авыл биләмәләре депутатларын билгеләде. Айгөл Муллаянова, Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.